Казан кайныйның 3-нче подкасты башланып китте. Бүген безнең студияда Радиф Кашапов, мин Тәбриз һәм безнең белән Уса. Менә шундый гына тавышлар чыгара ул. Безнең подкастның кириш ниләре бар? Ничек тә атала инде ул? Ритуал. Юк, Юласы. Анда Казан кайный дигән сүзләрне как раз таки безнең Усалайды. Димәк, татар артистлары чит ил сабан туйларына яңа система буенча җибәрелә башлаган. Бераз аңлатма бирергә кирәк. Элек нидер иске система булган икән. Хәзер система бар. Ягъни алар нидер компания сайлар, һәм ул компания тендерда җиңә. Һәм ул, димәк, бу эш белән шөгыльләнә. Шундый бар бизнес артистларны сабан туйга җибәрү буенча. То есть, димәк, инде әйтергә кирәк, сабан туйлар алар миллион җирдә уза. Һәм гадәттә кемнең визасы бар? Алар чит илләргә чыгалар. Карта буенча түгел, теге штамп паспорты булырга тиеш. Һәм аларны җибәрәләр. Андый артистлар бар. Һәр даим мәдәният министрлыгына киреп, алар әйтәләр, мәсәлән, безне җибәрегез әле. Һәм алар аны ниндидер шундый исемлеккә кертәләр. Бу хәбәрдә син, Радиф, нәрсә? Нәрсә күрдең гомумән? Нигә сойлансаны? Ну, кара, бар шундый теге бер сабантуйчыклар. Әйме? Тискәрмәйдә. Ну, мен аңлыйм, нәрсә сабантуй нәрсә ул? Шундый күңел ачу бәйрәме, әйме? Һәм мәсәлән, без бу елны барга тиеш идек Мәскәү сабантуена. Һәм bilмим, ничек күренер иде ул? Мәсәлән, мин чыгып сәхнәгә һәм үзенең шундый бик шатлык белән тулган җырларымны башкарам. Әлбәттә, кеше башка җырларны көтә, әйме? Һәм димәк, кеше шундый җырларны яза, шундый җырларга ихтияҗ бар. Һәм мәсәлән, гомумән әгәр дә син Татарстан артисты, син кайда чик төбәкләрдә ничек чыгыш ясый аласың? Яисен син бик шәп җыр язасың. Бу бик сирәк хәл. Әйме? Яисә син шундый сабан туйга катнашасың, да? Димәк, син шундый бик теге позитивный кешенең, дәртле бик кеше. Һәм минемчә, әгәр дә бөтен җыр шугай сабан туйга кала икән, димәк, ул бөтен теге вариантларны күрсәтә алмый татар җырын. Татар җыры гомумән ул төрле була, моңлы була, сагышлы. Әгәр дә бер сагышлы җырлар гына башкаручы артист булса, ул бер кашан сабан туйга бармый бит. Чөнки мәсәлән, йомырка белән йөгереп булмый бит инде, кеше тора шунда и сагышлы җыр җырлый, яме, аның тирәли капчыкта кеше сикереп йөри. Синең фикернең ахыры нәрсә? Минемчә, әгәр дә мәсәлән шундый булса инде бер контракт яисә проект, әйме, артистларны нидер башка чараларга җибәрү буенча. Чөнки күп бар фестивальләр, төрле грантлар. Чит илгә сабан туйга гына чыкмый инде, мәсәлән, рок фестивале бар анда кайдыр Хельсинкида. Шунда әйтәләр, ага, кем безнең рокта, монда 5 төркем бар. Шуннан икесе 5 ел утыралар безнең комитетында. Ул канат яңадан җыелыгыз җитмиләр монда. Һәм аларны җыеп җибәрәләр. Шул турыда, Назым, синең бармы берәр хыял шундый чит илдәге берәр фестивальгә барып? Сабан туйда чыгыш ясаганым бар. What? Кайчан? Ну, минем үземә бик сәер булыр иде сабан туйда рэп тыңларга, мәсәлән. Чөнки минем өчен ул нинди традицион бәйрәм. Ул бит хәзер ниндидер фестивальгә әверелеп бара. Димәк, син уйлыйсың, ничектер фолк булырга тиеш. Фолк, Ну, кара, юк, менә картабыз. Менә синең син бердән-бер конкурентың. Альберт Нурминский. Кара, ул ничек үзенең теге юлын тапты, ул русча җырлый башлады да. Хәзер ул бара Красноярскә әйтә, вы знаете, там татарский рэп, это, ну, әйдә җырлап кара, да, ул укый рэпне, кеше аңа карый теге аборигенга кебек. Типа нормальный егет иде, хәзер генә ятлар турында укыган иде. Хәзер инде сәер телдә без аңлый торган, ну, укый. Ул әйтә, мин үземне шулай тәкъдим итәм, әйме. Һәм мәсәлән, аны бердән-бер юлы син ничек күзең алып китә аласың, мәсәлән, кеше татарча рэп укып, кайдыр башка төбәккә бара алыр. Анда мөмкинлек юк бит. Never. Все, что син перспектива күрмисең? Ну, дәрвишләр бисен. Юк, татар рэпы белән что-то юк. Күрмим мин перспектива. Дөресен әйткәндә. Ну, мин уйлыйм шулай, сабан туйга барган артистлар да, алар да, в принципе, аларның бердән-бер юлы, шушы сабан туй аша каядыр барырга, чөнки алар үзләре барсан да, алар анда халык җыя алмаслар иде. Һәм гомумән менә өстәмә теге моңа тагылып барган тема,
хәзер күп кенә яңа буын менә вәкилләре шоу бизнесның. Алар вирусняк төшергә тырыша шулай бит һәм образларында шундый вирусовый ясый. Ширле образ дип әйтик. Мәсәлән, Назим чыга, да, усал чыга сәхнәгә, анда сәхнәгә чыга, имә ул шундый футболкасын сразу салып ата, күзләрендә Сразу түгел. 2 минуттан. Бераз тирәләгәч, ана тайминг буенча. Ну, үзара без аны усал 2 минут дип атыйбыз, чөнки 2 минуттан 2 минуттан футболкасын сала һәм Мине хатыным һәм дуслар 2 минут усал дип атыйлар. һәм 2 минуттан ул ярым шәрә килеш чыгыш ясый, күзләрендә теге линзалар, имә кеше шакката нәрсә бу? Мин шулай тудым. Күзләре томанлана. Сарылана. Һәм менә шулай чыгыш ясыймы, бу вирусняк. Һәм күптән түгел генә клип чыкты, һәм минемчә ул бик популяр хәзер. Чөнки күп тапкыр кешеләр теге тыңлыйлар, сторислар яздыралар. Рена РНТ, ул татарча яшәмдә дә чыгыш ясаган, ул башкорт егете. Корот дип атала. Корот. Беренчедән ул сәер. Мин үләмәгә берничек тә бәйләмәгән инде башкортларны корот белән. Корт бит ул. Кумыз белән. Корт бит ул. Корт дигәндә. Ну, ул безнең корт түгел инде теге. Ну, башка Аларын тузлы эремчек була инде. Тузлы эремчек. Тузлы эремчек. Юк, бу тузлы эремчек түгел. Корот клибы имә, минемчә әзрәк банальрак. Клип шундый башында мафиози очраша, анда типа ниндидер шундый запрещенка толкает, имештре анда корт. Һәм башка образлар телевидение ул уже күп тапкыр кабатланган. Ботаник образы уже тегелеп беткән уже. Ахырда Сигелеп. Ахырда тагын Назим. һәм соңгысы тагын да банальрак, анда башкорт егетләре болында. Ну шулай. Это более-менее еще. Более-менее. Вот ботаник это бигрәк бу. Менә Радиф, Назим, нәрсә уйлыйсыз, бу вируснякны ни өчен алар шулай яңа кулланалар? Ишеткәнчә ул нидер бер теге реклама кебек, әйме? Бәлки алар монда күренә теге кызлар. Туристик. Юк, кызлар нидер фирмада эшли, кызлар аны башта әзерлиләр. Һәм асактан да логотип чыга. Ниндер бер фирманың. Бу берәйбер. Икенчедән мин видеоның кыска реклама истендә дә калдырган. Юк, кыска версиясын күргәнмен, башта күргәнмен, бит анда ниндер графиком белән инде ул. Һәм белмим, ну, мин анда сендә бик популяр дип әйтмәсем, карадым анда 50 000 просмотр гына. 50 000. Нәрсә инде ул гына. Ну, булай бик YouTube-на әйтәсезме? YouTube-та 50 000 просмотр. Һәм Жо бик сәвер, от бик сыйфатлы эшләгән бер, ну, күренә бит кеше күп көч куйган, анда хәтта бию бар. Прям теге кагыйдәләр буенча безгә нәрсә кирәк? Безгә бераз теге запрещенный тема кирәк. Наркотикларга сылтама мәсәлән, без милләт турында булырга тиеш. Әлбәттә, име. Бераз шундый теге кланчыклар булырга тиеш, ТВ буенча бию кирәк. Һәм менә без барышак куштык вирусняк. Ул бара, ләкин ул тулысынча эшләми. Әйме? Ну шуның листы килә. Ничек ул вирусняк? Минемчә эшли. Чөнки Ренатның мин көн сайын сторисларын карыйм. Хәзер аны туйларда әйләндерәләр, бөтенесе туйларда биләр, анда бөтен башкорт туйларында. Кешеләр приколлар язалар. Һәм көненә мин белмим 50 сторис менә шул тема белән. Бүләп кара. Юк, ярау. Not bad. Ну мен әсә куркыта, ул якта менә шулай РНТ күбрәк ул, ну, күп нәрсә иҗат иткән кеше, яме без аны шулай мин татарча шакырдык. Бу җыр өчен түгел бит, әйме, гомумән. Виктор аның шул флоу бар, ун дәрте бар, ул изләнә, ул төрле җырлар яза, ул Казанга күчте. Ну беләсең, аның маркетинг эше. Үзләде үзенә һәм ничайт ул мәсәлән вирусняк аның эремчек турында. Әйме, ну гел шундый артистлар, кайвакытта мин шундый тискәре тенденция күрәм, минем өчен тискәре тенденция, кеше менә шул вирусняк аша үзенә аудитория эзләргә тели. Ягъни ул күп эшли дип ниһаят мәсәлән концертлар буенча йөри, менә кеше бер алаша еп һәм аннары җыя акрын. Юк, менә мин нәрсәдер шундый бик сәер бер эшлим. Кешене хәтерләтәм. Аннары әйтәм, карагыз әле, минем бар җитди темалар. Быстрый результат. Җитди җырлар бар. Әйме. Һәм, ну, мәсәлән, мин сезнең белән төгән, менә Ислам Валиев, безнең ярга битмейкер бу шулай берничә тапкыр ремикслар ясый. Әйме. Мин турыдан әйтәм, миңа бик ошамады, ул мәсәлән бу атнаның Шыгырда Бузовага ремикс ясады, әйме. Ислам бик теге күренә, күп эшли, күп темалар яза. Эзләде, ләкин мәсәлән, ну, пешагыма Бузовага җыр язырга. Нигә бу галәмне тагын да кабартырга? Мин булай да белмим кая моны китергә. Мин, кстати, бер качан да Бузовны җырын. Параллель Радиф, Минемчә метом ирония ничек. Ну, ирония дип инде. Мета.
Пост мета-ирония? Yep. Яғни сенің фикірінше оны істебеді дейді ме? Ну, Ислам типа нәрсе үшін кіші шылай ішлей. Ну, да, хатта Степта бар деп айтмас едім. Ну, кіші айта бет, ой, классный ремикс, шәп ремикс. Ну, ол бит аны шәп айтам, музыкасы надыр. Ну, ага. Сөздері шындай тирен, шындай мағыналы, дұрыстан Yok, өткенде. мәғнәлі түгел, ну, дәртлі, мұңлы жыр, ну, музыкасы. Ну, сен мәсәлән, вот өзің шындай бір ішіне әтірейсің бет. Кіші сені мына... Мәсәлән, мен көрген, мен татар шешінде кіші келеді, қызлар келеді. Қарақ сенде сәйір абай. Абай тәйт, ну, тігі покемон кәбік бұндай. Көздері шындай сыры. Усал, I choose you. Ну, шындай, япон сериаларында аниме кәбік. Әмі мен мәсәлән үлкен кіші боларақ, үлкен кіші уже. Мен бет аны тегі, оның үшін тыңламайм, меңа қырық көбірек сөздер турында, музыка турында, еме қойдан алынған деп. Ну, аудитория, аудитория. Сен қойса аудиторияға атасың сон. Тегісіне ме? Мен атасың, Әйтіге берелер әдей. У нешік аудитория, 12 яштан 30-ға қатлы, мәғайын. Мен де тыңлайым шыңа. Ну, аудитория кейін бұлырға тиіш білінді. Как бы артист үшін. Элвин говорит, утра, так, что-то мне играть тар аудитория, меня усалка қарағыз. Так, усалка бек, бір раз энтузиашликлерге мен бет әлі нешік вращать мышли өзімді не определился. Менің аудитория кім екен. Нешік бар шулай. Нешік ясым шулай, ясым. Өзімді мен бір тапқыр ойлап қараған едім, меға бет нендер конкрет аудитория сайларға керек. Өзімді нешіктір позиционирование ясарға деп. Ну, бұл сенің типа шындай ізләну аудитория ізлейсің сен, неме? Жоқ, мен кейін айтырға тілейсің. ойлаған едім бір тапқыр ізләрге ме, жоқ ме деп, аннары нешіктір ұнттым ол ойны әлігі де ізләмейм. Просто нешік... Сен нәрсе ашишын. Нешік ижат етем, шулай барайын да ол білмейм. Рәдиф, менімше бұл вирус түшіру, ол қазір маркетингнің біріліші бітінде. Улға бұғады қазір енді ол классика. Вирусняк хишиксіз бұлырға тейш, әгерда сен аудиторияны тігі жәлі бітірге тілейсің екен. Ол ілік бәлкі сен көбеті бішлейсің, оны еланнан соң тігі аудиториян жиыла, а қазір вирусняк аша кіріп бұла. И клише болса да, клишені бет аны қар вақыт түрліше ясарға бола. Шолық клип Ренаның клибында. Бәлкі аны нешіктір яқшырақ түшірсең, ол клише болса да ол зайдет. Мен әсетімді айтам, ілік болған, мәсән кіші шығар альбом, һәм күтілмәген рәуіште, анын мәсән бір жыры шынды бик зур хит болайын, деймі? Мәсән Нирвана шығар альбом, бір кім түкілмәді, һәм Smells Like Teen Spirit, хәтім бүтін 90-шы жыллардың гимні. Якен отырмалар шылай, әйдегі шынды жыр язық, бик қадирек болсын, біраз попсовый, мұнда шынды сөздер кітабыз. А қазіргі уақытта кіші уйлай, пробиркада тудыра проектны һәм сата. Әмма мен әйсе айтырға терем, һәм мен теге темалар ябушы кеше буларак. Қай вакытта менә шул вирусняктан гына кеше кала инде. То есть ул берне тудырды, кеше аны истә тота, о прикол булган дип инде. Всё. Приколдан ара кеше китә алмый. Демәк кешенең башына нәрсә булырга тиеш. Тагын да күбрәк зуррак бер месседж булырга тиеш. Минем мәтлән әлбәттә әгәр дә мәсәлән безнең бер артист шундый килеп чыкса, мәсәлән без Лейн турында әйткән идек, мәсәлән Лейн ул популяр теге казанды да, аннары инде бер җыр тудырды, прям көчле. Без шулай, вот шәп кеше башка ягын ачты. Бер не әйтә аламыш, мисал, Face мәсәлән. Ул бит башта ничек кирде теге шундый. Я ебал твою тёлку. Ой, аннары чыгарды теге Нені? Политик турында и бүтін сен респект. Білесің, мен қараған едім тігі Клик-клакның интервьюсын Собчакқа. Хам ол айтайын, все, сіз қазір космоста анда не білен тігі... Скибиди не білен. Ол айтайын, мен қазір ойлайым, нендейдір ультра тігі вообще, мұндан вообще айрыла тұрған трек, шынки біз ғымырге Скибиди группасы болып қала алабыз. Типа, шынки қазір бүтіні сәйті. Алар даже шында Филипп Киркоровқа шалдыратылар, типа. Біләсің шында егітлерді? Тігі Скибиди, типа, менің малай жырлап ерей, типа, оны постоянно. Демек, әзір, қара, вирусняк юлына бассан, демек, әзір, ижатшыларға әзір бұлырға керек, нендейдір... Она ваз кешерге. Ваз кешеп, нендейдір яңай бір ішлерге.
Һәм киләсе тема кино темасы. Безне керек без Монда ишекне шундый ябабыз. монда шундый көчле исемнәр. Әйе. Зифа Кадырова. Воу. Һәм My homie. әйе, Зифа Кадырованың Big up, my nigga. Сөмбел фильмы һәм ул 3 телдә булачак. Ойсы. Татар телендә, рус телендә һәм үзбәк телендә. Алла шо татар теле кергән икән. Әйе. Һәм икенчесе ниһаять 20 июльдә, хәзер ничәсе? Бүген 20 бүген була ул. 2 көн элек инде. Юк, анда 2 көн элек 2 көн элек Зөлейханың бер үзеген күрсәттеләр шул сериалда. Зөлейха күзләрен ача. Воу. Кемнеке әле? Яхина. Гүзәр Яхина. Әйе. Гүзәр Яхина. Аның фильмын, димәк, аны төшергәннәр иде Чулпан Хаматова белән Лаишта ялгышмасам, име? Ялгыштан да төзелгән шундый поселок. Менә кино хәбәрләре шундый бик попсовый. Шулай бит Зифа Кадырова һәм Юк, кара, безнең башта Россия каналы бит инде. Ул төшерде Зөлейха күзләрен ача. Рәсәй. Димәк, иң популяр китап буенча татарлар китабы турында. Татарлар турындагы китап. Татар язучысы дип әйтик инде. Гүзәр Яхина татар язучысы, ничек тә булса да. Һәм бөтен кеше әйтә, "Фу, ничексез бу китапны кулыгыз күтәрелде мондай фильм." Ул бит татарларны рәнҗитә, һәм фән тагын. Әйме, һәм алар ниһаять мәсәлән башка тема таптылар, Зифа Кадыровны төшерәләр, әмма анда татар телендә генә булмый. Нигәдер мәсәлән татар китабы буенча төшергән фильм татар телендә күрсәтелми. Нигә алар эшләр, мин аңламыйм. Һәм мин дөресен генә аңлам, нигә шул кадәр Гүзәр Яхинага каршы чыктылар. Мәсәлән, син бардыңмы бит Зөлейха Гүзәр Ача спектакльне башкалар куйган. Уфаларның кабул бармады. Ну анда мәсәлән алар эшләделәр бу Зөлейха башкорт дип инде. Һәм барында бер көндә күренми башкортлар инде бер теге Кимсетелгән кебек халык дип. Юк инде әлбәттә, ансын даже сөйләшәсем дә килмәде дип. Нәрсә инде? Ансын аңлашыла инде. Хейтерлар анда Ул сөйли. кечкенә генә ишеге. Хейтерлар сөйли. Минемчә, элекеге безнең подкасттан бер фикер. Әгәр дә бу индустрияны күтәрә икән, әгәр дә анда киностудия, ниләр, әйберләр төзелә икән, минемчә ул әйбәт. Хитнинди темага нитсеннәр, төшерсеннәр. Мәсәлән, сахалар бар, якутлар. Аларның кинолары бит инде популяр. Алар бит авторский кинолар гына төшермиләр, алар теләсәнсә сөйлиләр. Якутларда бу фильм якутлар арасында гына популяр. Чөнки сен берсен кат Юк, алар карасаң, рус телендә дә һәр ну чыгара. аңлап бутылмый аны. Мин тырышып карайым бер фильмне, карыйм, 1 сәгать бер нәрсә аңлаешмыз инде. Юк, син саха телендә карадың. Без ничә сөйләмиләр. Берсе дә аңлашылмый. Кая татарча. Юк, анда бер. Икенчедән, ну, мәсәлән, сезнеңчә нинди китап буенча күптән кирәк фильм төшерергә? Чөнки Зифа Кадырова мәсәлән шундый теге бестселлер, әйме? Әйтер хатыннар укыган, хәтта Азатлыкта чыккан иде. Мәкалә анда әйтләр. Бездә теге китапханәгә килә хатын-кызлар, һәм алар хатын-кызларны гына укый. Димәк, бөтен татар әдәбияты хатын-кызлар да тата. Амандар Хайзадулла әйтеле кая мин. Анда кем ала? Нинди Марат Хабиров әйткән, ничек мин укымыйлармы инде? Менә мин Фаузия апаның Кырык сырт романын уканым бар. Ул чынлап та бик каты тәэсир итә һәм ул сценарий кебек язылган. Бик якын сценарийга. Әз генә үзгәртеп фильм төшереп була. Шуннан соң мин хәзер төшерелә тагын Шамиля Байдиатуллиның Брежнев. Ну, акча эзләде. Или төшереләме? Ну, белмим, тизерларын ниләрен ясаганнар иде инде нендидер. Или шоурил, ничек аталган. Тизер. Әйе. Кечкенә генә. Менә шул кинолар чыкса кызык, мин барыр идем, хотя мин теге кинотеатрга йөрергә яратучы кеше түгел. Булай теге. Ну, гомумән ул фильм булырга тиешме? Татар темасы буенча. Яисә ул менә татар телендә язылган әсәр буенча. Татар темасы буенча нәрсә? Ну, кеше шулай бит әйтә. Ну, мәсәлән, син кая барасың, нидер бер Достан төшергә. Мәдәният министрлыгы. Ярарсыз гына торган уклар. Татар киносына. Әйме, һәм син әйтәләр, бу татар темасына башлаган тиеш бит инде. Один тема була алмый. Нурихан Фаттахны просто теге Игра престолов кебек төшереп барырга була анда. Сызгыра торган уклар, шуннан аның тәмамланмаган романы Аклан бар. Анда Акланны укыган бармы син? Әлбәттә юк анда. Чөнки Мин андый сүзләрне ишеткән юк. Аклан типа акланып кар. Рэпер. Һәм ул чынлап та анда төрле сценарийлар, төрле дөньялар, аларның нидер бер элемент белән генә кисешә, теге ни облачный атлас кебек. Бик кызык булыр иде. Менә әгәр дә татар темасы һәм ниндидер анда идеология, Нурихан Фаттах. Нурихан Фаттах. Мөхәммәд Мәгдиев.
Койса. Мухаммад Вагидиев. Исең түшті просто. Мәсәлән, Таныш исем. ну, аның бит шундый кыз. Минем якташ. Без 41 ел балалары мәсәлән. Аның бит шундый, ну, бар бит шундый ярым драма, ярым комедия балалар турында, анда Неомиз балалар турында. Так, тынлыкны яздырдык, әйдәксен. Менә шул булса, менә Сен карар ит. карарым я. Ярыйс, әйдә, калдымы аны темалар, бетнеме темалар инде. Беттеш. Кинолар бетте һәм бүтән кеше роликлар куя. Металлика төркеме килгән Мәскәүгә һәм шунда көч хәл белән рус телендә Цойның группа Крови җырлаганнар. Һәм бу шундый ажиотаж, кешеләр әйтә, вау, бүтән зал анда җырлый, бүтән нәрсә анда олимпийский идеме нәрсә? Нефтарин түгел I инде. don't know. Лужники. Стадион, бүтән стадион. Лужники татарча булсынчык булар ул. Күлчекләр. Чыга шундый. Сәлам күлчекләр. Ул бит не инглишчә бу падл. Под. Да? Падлылар. Сәлам падлылар. Димәк, лужники аларга кушылып җырлый. Ну, аны әйтергә кирәк. Һәм бу шундый Күлләбек кешеләр. бүтән кеше шуңа теге алкышлый. Алкышлый. Ну, анда миңа реакция шады инде. Кеше Әраби чыга. гадәттәгечә. Әйе. Анда алар Үзенең фи. Юк, фи түгел, русен икән юк. Белсәм, мин беләм, что мин күрдем инде, лек алар мәсәлән Швециядә Аббаны җырлаганнар иде, анда Чехиядә Йошенс Бажен. Әйме, ну теге күренә, что беренче миңа ничектер шатландырды, что Металлика ул шундый теге җитди төркем түгел, а шундый теге, белмим инде, һәркем кеше өчен. Без бергә монда, без дуслар һәм без сезнең өчен менә шул җырны. То есть алар курыкмыйлар мондай бер нәрсәләргә. Әйме? Ну, мәсәлән, кемдә сез көтәсез? Файз Рахманов ансамбле кебек. Әйе, кебек шуны, Йошенс Бажен. Һәм монда миңа тагын нәрсә шатландырды, алар чыгар инде беренче аккордны алалар, ну кем белмәй ул җырны, анда бер риф юк. Просто анда тудут и кеше сразу таный. Әйме? Һәм аннары басистлары җырлый ул җырны, теге латинца белән язылган итеп танып сүзләрне, бик дөрес булай. Һәм анда Мишкайн хәтта бер фикерне инде теге аның гитаристы Юрий Каспарянкин, аны сызлар типа, сез ул исторда. Ну, әйтем, миңа булай, мин булай карап чыктым инде. Ну, мин күрәм, алар бик теге әзерләнмәделәр инде, булай гына инде. Карадылар бераз та инде, ну, күренән дә Төшерделәр дә. Кирк Хэммет гитарист, бу сүзләр татарча беренче тапкыр аңгырый инде. Кирк Хэммет аларның гитаристы шул солоны уйный теге бик данлыклы солоны. А мин нигә искә төшерде ул әйбер Зури Камалованың бар шундый программасы, ул анда соңгы 100 елда язылган рус җырларын җырлый иде. Чөнки татар җырлаганы аны акча гына китерми инде, аңа бераз каверлар җырга. Зури Камалов шулай кавер группада кыркымда уйный бераз. Һәм менә шул бу солоны уйный труба. А бу җыр бүтәнләй шундый кинога охшамаган. Мен шул Киркамны и кеше шундый шатланып. Нәрсә сине аптыратты? Ну, карам, ну просто без улыбыз. Менә Россия һәм кинәт мәсәлән, ну шундый бер теге Шылбыр кебек тула. Чернобыль сериалы, яме Курс фильмы. Аныр тагын нәрсә, Металлика нәрсә дә уйный, тагын фәлән. Димәк, бу мәдәнияткә инде кызыксыну кебек тагын да орта башлады. А менде шундый сорау бар иде, әгәр мәсәлән Металлика Казанга килде, Татнефтәренга, нәрсә җырлар иде? Әйе, мәсәлән, кеше we play your local song. Ну, әлбәттә, Which local song is? Әлбәттә, Туган якка юл тотам. А гитарада нәрсә уйныйлар? Бүтән кеше беләме саны? Мәсәлән, Туган якны бөтенесе белә. Бүтән кеше бездә, ну, мәсәлән, бездә ничек кеше җыйла бит инде. Әлбәттә, туган тел. Вот мен әйтәм, кайчан соңгы вакытта син бу очрас, мин күр Син Рәдиф кемнәр арасында йөрисең соң? Кем белән сөйләшәсең син? Юк, шулай әйтәм. Рәдиф утыра филармониядә. Һәм әйтә, ишеттегезме филармония? Юк, рәсмен мәсәлән, Башларын җырлыйлар инде. Юк, сез бар инде форумда кеше чыга бит, мәсәлән, татар җырларында. Әйдәгез безнең туган телне, икеше туган телне җырлый, һәм ул күңелгә ятмый. Безгә. Шул проблема. Ну, чиктер ул җырлый кешене, теге күңелләр бераз йомшара. Әмма җыр бу темага ошады. А мәсәлән, алмагачларым нигәдер килешә. Нигә ул шулай? Туган як килешә, тагын нәрсәндә. Сез матур кызлар килешә. Чөнки туган як Кайна казан. Бу әле турында эш без эшлибез әле. Без тикшереп карадык. Юк, тотале Рәдиф. Чөнки туган як ул күптән түгел генә булган хит. Хит. Ну, мәсәлән, син хит дип нәрсә саныйсың үзенең яшьлегеннән анда? MTV карыйсың? Кара. Мин карыйм анда җырчыларны Руки Вверх анда Группа Крови 89 ел. Миңа кирәк иске җыр. Менә 90 елларда синдә мин белә торган
әтенейім де біле тұрған жыр керек. Әйді. Туған ия. Mesela yok. Салават Фаткадинов, Bak, Мен Татарстан. Yok. Salkın şey. Туған күнің құтлы болсын. туған күні. Бақытлы бол, қайғы көреді. Қара шындай. Бақытлы бол, қайғы көрме. Күрме. Мен ол жырны, кстати, бірде башыма келмеді. Менімше мен артым сен Орысал Татарстан. таулар. Менің есте бар еді теге сайлау вақытында анда концертлар ішлер еді теге кім сайлауды қатнашты, анда жылаған еді теге песня Рима, Самоцветы, Валерий Меладзе, Амазақта салават шығайды, һәм кім біздің президент? Шаятов. Рустам Нұрғалиевич. Әйе. Ол шығайды, теге Путин кебек енді бара теге стадион бойынша, анда артында салават мен яратам, и шундай теге дулқындырыш момент. Не бұл? Татар жер. Анда барысы да бар енді. Мелодиясы бар, Татарстан бар, әйе шундай теге. Ну, группа кровияның турында түгіл. Патриотизм турында. Патриотизм турында. Ол бит қаһарман, бұл соғыша. Нашивкасы. Әйе. Бар. Не остаться в этой траве. Башқа шеребне қаларға тірсеу. Башқа бір. Ол соғыш білән бәйлеме группа крови? Ну, анда ғылмет сойынан теге... Ой, сондай темалар көшеміз. Жоқ, бізде міне харби... Анда харби турында түгел. Харби турында түгел. Mesela аның жырлы бик универсаль. Анда, символлар. Кімдір нәрседір қаршыға суғыша ол шындай. Кім ол? Қаһарман. Чи була воин. Әйме, хамул қойда бара. Хаманың бүтін шындай соңғы жырлары, мына шындай ебірлері. Әйме, теге... Мен яшим Петербургта, мында қақва іше, менің достар... Ойнем подвалда? Да, мында... Исним. Мәселен, типа... Ну, мәселен, теге... Мен олаған жылдан группа крови бұлаға теша, звезда по нему солнце, мәселен. Шындай... 100 жылдық шындай жыр. Әйме, менімше, мәселен, андай жыр болсайды, татар, шындай мене біз ғырур, якен тарихқа бәйлі түгел. Радиф, менің башыма бір әйбір келді. Әйдә менә тыңлаушылардан сұрайбыз. Әгәр дә Металлика Татнефтяринаға келсе, алар қайсы татар жырын жырларға тиеш иделәр. Менә алар үз вариантларын комментарийларда язсыннар, һәм кем комментарийлар ең қызығына біз Назимнан бүләк. Назимнан бүләк. Демәк, безнең булай яңалыклар бетте. Бер таба Аз булды. Теге Ирина Шейкны сөйләшеп тормыйбыз инде, алайса. Назим аңын Әмма ничек булса да Ирина без син белән сиңа яклы. Алай кеше белән шәргә ярамый. Купер маржа. Кызыкмы? Мен тата яздым, татарлар килә дип. Шулаймы? Ниһаят Назимны кызыксындырган темага күчтек. И Брэдли Купер нәрсә сине? Зашквар. Сен кызыксындырды күбрәк. Брэдли Купер кызыксындырды мисәл. Леди Гага. Син Гагага яздың? Ул нәрсә диде? Мен юбрәсә димәдем, нәрсә дисәң. Назим, мин Гага түгел. Шундай яз. Гауга иң яхшы группа. Назим, әйдә, синең турында сөйләшеп алыйк. Синең вообще. Синең турында сөйләшеп алыйк. Фак, әйдә. Бүген мин синең сторисны тыңладым. Яңа трек әзерлисен. Син гомумән хәзер нинди планнар якын арада? Менә син иҗат итеп барасың, ниме? Трек артыннан трек текстларында күп. Нәрсә эшләргә уйлыйсың алар белән? Яздырырга иде. Ну, нинди сроклар билгеләү? Сроклар юк. Сроклар юк. Бөтен кеше яза. Ну, бөтен кеше дип инде. Бер 2-3 кеше язды. Кайчан чыгарасың инде яңа бук? Мен әйтәм. Яңа бук. Ничек килеп чыгар? Искермәде. Барысы да төртелеп кала яздырырга. Sorry, bro. Кем языра? Нигә шундый тотларлык? Ильяс. Ильяс кабахат. Сен әйттем бит, татар телендәге рэпнең мөмкинлекләре бик шикләнгән. Син үзеңә бар иттеге иң югары нокта ничек күрәсең син? Син бармы? Мен сен кеше бит җырлый башлый, амбициялар булырга тиеш бит син. Яисә сиңа ничә яшь инде син? Ну, мин ничек йөрәк белән аңлыйм, шулай мин супер-пупер шундай, супер-пупер. Татарча шундай супер рэп яздырам да бөтен Рәсәйгә танылам дип. Ләкин башым белән аңлыйм, мин татар рэпы белән чыга алмыйм, но ничектер чыгарга кирәк. Рәсәй киңлегенә, дөнья киңлегенә. Дөрес әйтәм мин юк.
Рәсәйгә чыгар өчен миңа менә башта рус рэпын яздырырга кирәк, бик яхшы иттереп, бөтен танылыр. Аннары шулай танылгач, мин әз генә тиге татар рэпын кертә башлыйм. Башта рус тексты, анда рус текстына татар сүзләр Шуннан керә башлый. яйче. Керә башлый. Да, ну, яйсә Син текстта бит инде күп анда инглизчә ниләр син куясың. Ну, бәлки ничектер менә шулай инглиз һәм татар телен укмаштырып, бәлки шулай танылып буладыр, белмим. I don't know. Карале, мин уйлаган идем һәр вакытта да рэпны яздыру иң җиңел дип. Чөнки сездә бит мәсәлән рок уйнаганда да инструментлар яздырырга кирәк. Рэп яздырганда анда бит куйдым и Да продакшн. А кем битне яздыра сиңа? Җиңел инде. Безнең бит бар группа татар рэпы. Вакытта Анда ничәндә 70 татар рэперы бар. Алар телефоннан бит җибәрәләр дә яздыралар. Шуны чаткүл фестка эзләдем, хәзер җырчылар. Ну, рэперлар утырдым, ул рэп татар рэпын тыңлап. Берничә теге җырчы дип әйтәсез. Ну, ничек аңлатырга инде. Башкаручы булсын инде, әйме. Һәм вот анда күренә, әгәр сыйфатсыз бит булса, син нинди тәвәккәл шундый бик матур текст язсаң да, ул просто ятмый. Һәм монда мәсәлән күбрәк минемчә рэперлар бик күп кеше теге үзен шагыйрь дип таный. Ну, шагыйрь түгел инде, текстлар төзүче бит. Ә мәсәлән битлар язучы кеше бигрәк аз. Oh yeah. Битне хәзер сатып алалар. Сатып алып була. Ну, кемнең акча түгәргә теләге бар, перспектива булмаган әйбергә. Урларга. Ну, була. Ну, Радиф әйтте, сүзләр нинди текә булса да ятмый дип. Ну, аны сүзләре дә бит бук. Анда бөтен, ну, мин белгән бөтен рэперлар тиге, нидә, миннән кала, там, Кейру, ну, кемнәр бар инде шундый более-менее. Менә мин белгән рэперлар, тиге татар рэпы бар ич, төркем. Мин кайчак кире балам да, айга бер тапкыр. Анда бит бөтенесе яза, син мине ташладың, мин сине яраттым. Бер-берсен ташладылар. Син мине култакны бик начар суырдың. Менә шулай. Нормально текст язасың. Ну, хәтта анда да юк. Андай бар. Юк. Провокация юк. Син күрәсең, Социаль тема юк. прогресс. Хайп ясый торган тема юк. Хаман шулык, син мине или менә тиген 10 ел элек булган тема. Без татарлар, анда, ну, иттифак ничек башлаган иде. Шулык темалар. Татарлар килә, керә һәр игә, сиңа кыш бирә, тагы ни кирәк, сул бит инде кызык түгел бит инде. Бик шәп трек. Ну, трек шәп. Ну, аңлашылды. Ну, миңа ши аларда Yellow Side бар. Белмим, хәзер менә Алар бит хәзер эшләми. Әйе, аларның альбомы миңа ошаган иде. Минемчә, мәсәлән, гәрдәк, ну, нидер репитка куй. Уюлна табарга, мәсәлән, татар рус рэпы ничек үзен тапты? Алар тарафынан рус рок, русский рок битте. Әйме? А русский рокта төп нәрсә бер ул текст. Әйме? Әйдәгез менә шул әйбергә бирегеп, чөнки хәзер хәбәр рэп әйтә, мин элек тыңлаган идем, мәсәлән, рок тыңлаган. Әйе, тыңлаган, мәсәлән, Ну, беләсез, рус рэпының эстетикасы да якын. Ну, әйе. Һәм минемчә, татар рэпы үзен шундый нидер бер тапсау кайда там, дәрдем белән бер сексен, Тукай буенча, ну, Тукай белән түгел. Нидер мәсәлән, белмим анда. Илһам чыгана. Әйе, илһам чыгана булсын, һәм күрсәтсен үзенең кайда тирәндәге булган энергетик чыганак белән, то есть кайдан үзен алырга ти. Алайса булыр иде. Мәсәлән, миңа о яктан мәсәлән Җәлил. Бар иде рэпер Җәлил. Ишкән бармысыз? Әйе. Җәлил. Әйе, Җәлил. Миңа ничектер ул шуй иде. Ул теге семья ташладым дигән җырлар турында язмады, ул күбрәк ушын шәхесе турында әйме теге мин шуны сугышчы буларак, то есть, ну, андый миңа кеше айбыга якынрак мәсәлән, әйме. Ягъни син үзең теге миллилеген түгел, теге өстәге сыйфатлар буенча инде. Без монда яшибез, пешмәшмәк ашыйбыз, әйме сөт савабыз һәм башка әйбер түгел. Ә мәсәлән, нигездә әйберләр булган. Без сугышчылар, әйме, без теге, белмим, без сөяшәрлык синең белән, без синең белән дуслар, дуслык темасы шундый. Нигездә әйберләр булса, алар бөтен кешегә якын, аңлаешлы. Һәм менә шундый текстлар булса иде, мин тыңлар идем. Ну, хәтта мин, ну, шундый проблема булсын, мәсәлән, усалга менә шундый претензия, мәсәлән, ул күбрәк теге, ничек әйтә, провокацияга юнәлтә үзен, әйме. То есть, мин аңламыйм теләген хәзер вакытта, ничектер менә кешенең игътибарын җәлеп итәргә үзендә, әйме. Әмма мин көтәм, мәсәлән, андары бәлки бер караңгы энергия булса иде, ну, чынлап караңгы энергия. Теге түгелме? Син каян булдың? Әмма син кешегә карайсың, сиңа ничектер сине куркыта бу.
Менә шундай бер булса, Минем андый темалар бар. кычкырусыз, агрессиесыз, әйме? Әйдә, бәлки эксклюзив берәр текстны. Әйдә. Әйдә инде. Әйдә, снипет. Эксклюзив Казан кайнайчы. Мәгарә эчендә караңгы һәм бик салкын. Миңа кирәкми ялкын, мин үземне казыйм упкын. Алып кит мине дулкын. Әдрән диңгез буена, җир асты хәшәрәтләре туена, иблиснең куенына. Чират тора кызыл кара алтын урта, артка таба курка. Минем телем агулы текле тура. Бик усал бу умарта. Кырты мине кытырта, акыра баш миенә тирес тутыра. Мин бирәм, мин умырам, мин усал, мин тилергән, минем тәнемне шуқитилгән, шуқынчыклар сөенгән. Көннәре саналган, мин сорадым Тәңредән. Синең дугаларың сакламас сап-салкын кабереңнән. Кадерләмә беркемне бер сады ызакка түгел. Туфракка күмел, күмердән кара минем күңел. Туфракка күмеләм һәм шытып чыгармын туфрактан. Минем җаным ит, минем җаным ан.